تكليف خدمات المحترم جاكي ميفوتش قدر في جيورجيا أبو يديب داشك يغتشلار شارولار مستز بيك شوق بستزنا مرور بسجة خير تكليف خدمات لتماشاشلار جيورجيا أبو يديب إشاطن يقل يتب كيلين أنا خرمات يتب كيلين تماشاشلار شو كل ده سيدنا جوشة ما تو بيا مجلس بلن تبريك تبز رأي مس باش لغنا تركتروي شو ما نوف قزغاش كيلب ألقر مادة جنا قاينا سلام لارين جد كرا تبريك لاو سيدنا درستان ده جيورجي أبو بس نم غرب لغبس هو ما مادش لنا من فلاديمير أبون ده تو بس كان ال كمتان تو بلغنا برسرنا إنسان يوم كمتان تو بلغنا أوداش فار بلن أرالاش قندا جيورجي أبونا Яқташы деп әйтек, құтушысы деп әйтек, қатырды сіздер бастайып Семен Абайдан. Мына шоу сөйләген еді. Енді түрген енді ол бізді Георгийдей музыка дәрісінен қашып деп сөйләген еді. Орда қашып. Орда қашып. Талан һәм бер нинди дәрес тә кирәк түгел. Чөнки сез безнең мәшһүрдәй халкыбызның бер җәүһәре. Рәхмәт сезгә, Георгий абый, иҗатыгыз өчен. Шундый гаҗәеп искиткеч тавышыгыз өчен. Бәлки күпләр мине аңлар, бәлки килешендә баш шундый җырчылар аларны моңлаганда атымны исе килә. Баш шундый башкаручылар аларны кәйф яхшы булганда гына атымны исе килә. Георгий абыйны мин эшләп, һәр эш вакытымда булаган Хәр вакыт тыңлап торасы килә. Алга таба да сезгә иҗат уңышлары телибез. Иҗат үчмәгез мәңге сайыкмасын, каләмегез тутыкмасын. Сезнең шигырьләрегезне уку да үзе бер ләззәт, моңландыра да, уйландыра да, һәм шул вакыт мин гәрчә үзем дә шушы мамадышта туып үскән булсам да, сезнең шигырьләрегезне укыгач, кабаттан үзебезнең туган якка гашыйк булам. Шуңа күрә рәхмәт сезгә барсын ишендә. Һәм Георгий абый шундый искиткеч кеше, минемчә андыйлар гомумән дөньяда бик сирәктер. Бәлки бу сүзләр бик пафослы булып яңгырар. Әмма бу дөрес, чөнки нинди генә шуара булмасын, бәлки ул берәр мәктәптә, сәнгать мәктәбендә гап-гади очрашуымы, балалар алдында чыгыш ясамы, я булмаса республика, рәсәй күләм чараларымы, Георгий абыйга бер шул тұрату җитә һәм ул шул вакытта 40 ышын 40 якка ташлап, туған яғына қайтып жетті. Рәхмәт сізге әлі шушындай кең көңілді болғаныңыз үшін, шушындай ішкірсіз болғаныңыз үшін. Хәм бұл визитлар ол бит нендейдір, білмеймін, рәхмәт ішіту үшін дәр түгіл, нендейдір гонорар үшін дәр түгіл. Бары тек ол Мамадыштан болған үшін, бары тек ол өзінің туған яғын яратқаны үшін, хәм Мамадыш білен ғұрырланғаны үшін. Рәхмәт сізге тағын бір қат көргелді. Рәхмәт әдіп, өтшіған Һәр вакыт сезнең концертларыгызда менә шулай заллар тулып торсын, шаулап торсын алкышлар белән, бәйрәмегез белән. Инде район башлыгының теләкләренә шушы кызыл папкада аларына ала бирсәм, бүген иртәгә димим, чөнки бер айдан да дип әйтмим, чөнки эшегез бик күп, графигыгыз тыгыз, әле монда, әле тегендә гастрольгә чакырталар үзегезне. Шуңа күрә ала бирса, менә шушы сәхнәдә 50-нче бәйрәм кичәгезне үткәргәндә ала бирса, 35 еллык түгел. 50-нчесен менә шушы тупал сүзләрен утырган астын булсын һәм истәлекле бүләк. Котлыйбыз сезне.